Assalamu alaikum va rahmatullahi va barakatuhu, hörmətli tamaşaçılar. Efirdə Bəxit təmi tapşırığı. Бүгінгі шығарылышыбыздың қонақлары Кәрим Тинчурин есіміндегі Татар дәулет драма һәм комедия театр актері, Татарстанны от қазанған артисті Ильфа Хафизов, һәм аны искиткіш хәләл жефеті, 3 қыз бала анасы, театр сәнғат эшлеклесе Альбина Хафизова. Ассаламу алейкум, мұхтарам қонақларыбыз. Алейкум ассалам ва рахматуллахи баракатуху. Хөрмәтле Хафизовлар гаиләсе, әгәр дә рөхсәт итсәгез, без бүген сезнең гаиләдә Рамазан ае ничек уза икән, анда нинди гадәтләр бар, ураза сезнең өчен ни дигәнне аңлата ул. Шул хакта сөйләшеп узар идек, сез әзерме? Әлбәттә. Булдырылган кадәр җавап бирергә тырышырбыз. Илфак, без синең белән күптән таныш, һәм беренче сорау гаилә башлыгы буларак сиңа булыр. Гаиләгезгә Илфак ничә яшь? Һәм Альбина ханым белән быелгы Рамазан ае инде бергә каршылый торган ничәнче Рамазан ае исәпләнә икән? Безнең быел кичкенә генә юбилей. Алла бирсә, июль аенда 15 ел була икән инде. Гаилә корганга. Алла бирсә, Алла бирсә. Ураза ничәне бергә икәнен аны белсә Альбина яхшырак белә торгандыр инде. Миңа калса күптәннән кебек инде. Төгәл санын гына әйтә алмыйм бит, Ильяс. Ураза аемы? Булай 15-нчеседер инде. Илфак әфәнде генә бераз соңрак керә башлады. Безнең гаилә керә, минем әни ураза тота. Әти дә тотайды, җирләмәгәндә, үзем дә тотайдым. Тулысынча булмаса да тотайдык. Менә Илфак әфәнде, ул шундый кеше, аңа ашарга кирәк. Ул ашамаса, ул усал була. Аның бөтен студентлары да, шәкертләре дә белә. Усал икән, Илфак абыйга ризык атта, бирде, шап дигәндәй. Анасын кәефе була да, аның белән эшләп була. Шуңа күрә ураза тоту аның өчен бераз авыррак иде. Ул бераз соңрак кына безнең гаиләгә тулысынча ураза дип кирип киттеүенә Илфакның бер 7-8 ел бардыр. Искиткеч. Мин теге Камал театры артистларыннан ишетә идем, репетиция арасында ифтар вакыты килеп җитә, кирип торганда тиз генә су кабып алабыз да, уйнарга чыгып китәбез диләр иде. Илфакта да шул хәлләрдер, кыен түгелдер, бәлки кыендадыр. Менә кыен дип кыен түгел ул. Дөресен әйткәндә, театрда эшләгәндә безнең театр әлхәмдүлилләh ураза тутучылар күп. Бигрәк тә башлап җибәргәндә, ахырга таба сирәгәй инде, төрле чаралар белән. Шуңа күрә без ифтарга бөтенебез бергә әзерләп куябыз. Өстәл спектакль башланган кай вакытта бит инде ул нирәк, теге спектакль башланганчы ук ачып куябыз да киреп, кай вакыт спектакльдә, кай вакыт антракт вакытында җигереп керәбез дә бөтенебез бергә. Шунда авыз ача торган. Ул үзенә күрә аерым бер күңелле. Әлбәттә, анда безнең микродулкын пеше кырында шират баса, кемнәр алдан икән, мәсәлән, кемнәрдер алданрак чыккан икән, без инде тизеп куябыз ризыкларны, кызлар манда не җылтып куя торалар безгә әзерләп, һәм ул аерым бер ничек дип әйтим, мәҗлес, аерым бер бәйрәм. Мәрхүм Наил абый исән чакта хәтерлим әле, ул вакытта мин уразаны табашлаган гына чак булгандыр инде беренче тапкыр теге. Башында бит ул ай буе тота алмыйсың инде, беренче көн кирип китәсең дә башынан ниятләп, аннан соң төрле сәбәпләр аркасында шыккан чаклар буладыр инде, яшьлек бит инде. Шул вакытта Наил абыйны хәтерлим, безнең Горький 13 бинасында сәхнә кырында безнең аерым намаз бүлмәсе бар. Шул намаз бүлмәсенә кертеп куя торган ие, теге феникларны, суларны, эләрне, һәм без тиз генә керәдерик тә, ул авыз ачып нитеп аладыр да, бергәләп олдыга кыладыр ие. Минем менә бу теге намаз укуым да күбрәк театрдан башланып китте. Гадәттә, аны теге өйдән берәр мөхиттән диләр, безнең театрда шулай булды. Юсуф белән Зөләйханы чыгарганда, менә шулай бергәләшеп теге намазга кирип китәләр дә, мин дә тукталым, миндә ният килде. Шулай итеп аларга ияреп бергәләп намазга өйрәнүем дә. Башта бит инде аның сүзләрен белмисең. Башта басып тор дип, аннан соң әйтәм, тукта бирегез инде, басып тору гына килешми дип, сүзләрен алып, аннары миңа китап бүләк иттеләр. Шул ук артистлар. Менә ул аерым бер күңелле мәҗлес тә һәм мин аларга рәхмәт белән бигрәк тә зур артистларга инде. Альбина ханым, сезнең гаиләдә изге Рамазан ае ничегрәк үтә? Бәйрәмчә үтә һәм эшләп үтә. Чөнки Илфакның да атнасына 3-4 спектакль була, кай вакыт атна буе спектакль була. Минеке дә шулай, шуңа күрә безнең ифтарлар кай вакыт бергә үтә, кай вакыт аерым, күбрәк аерым инде икебез дә эшләгәч. Менә сәхәр инде ансы бергә. Ансы бөтен гаилә белән җыелып, кай вакыт әниләр иртәрәк торып әзерләп куялар, кай вакыт без торып иртәрәк әзерләп куябыз, тәлләрне җыштырып, әзерләп кенә безнең балалар
кызыбыз тота безнең ураза, ул да 5-7 яшендә керә башлады. Башта уятыгыз, мин дә керәм. Ярты көн тота иде, аннарысын күбрәк тота башлады. Ширләгән вакытта инде туктата, көннәр бар аның шундый. Шуңа күрә ул безнең бераз ширли кызыбыз кабинетта, шуңа күрә туктап тора, аннарысын тагын керә инде. Менә кичкенәләре белмим. Бәлки алар да бүген быел апаларына карап, чөнки аларга да 5 белән 7 инде. Алар да карап, ярты көн булса да кереп торырлар. Килмәсәләр, югалы сабыйлар, аларга рөхсәт дигәндәй. Менә бит ул тәрбия. Менә бит ул тәрбия. Алар үзләре теләп кенә керә. Булар иншалла кызык дип, кызык дип инде безгә керәләр инде. ияреп, күреп. Без көне буе ашамагач, аларга да шулай кирәк дип, аңлап шулай дип. Хөрмәтле кунакларыбыз, тәмле әңгәмә өлешен аяк басабыз. Бу өлештә без сезнең табыннарыгызны тикшереп алырга булдык. Сәхәр өстәле Илфакка, ифтар өстәле Альбина ханымга булыр. Илфак, синнән башлыйк. Сәхәр өстәле Хафизовлар гаиләсендә нидән гыйбарәт? Сөйләп кит әле. Башкалар да ничектер безнең гаиләдә, мәсәлән, ул бит инде уразаны көтеп аласың, алдан ниятләп, тәмле алып куясың. Әле менә Альбина белән дә сөйләшеп алдык. Ул хакта беренче көннәрендә инде аның әлбәттә мин яраткан ризыкны кияү балакай яраталар инде, бәлеш пешерәләр, теге тотлы теге тортлар да була инде анда хәләл, теге медовиклар. Илфакны яраткан инде. Миңа аерым пешерәләр, үзләренә дә шунда ясайлар анда теге салатлар, үләннәр, җимешләр, ул Аллага шөкер инде. Бер атна шулай итеп ашыйбыз да. Матур итеп, тәмләп кенә. Икенче атнага кими итеге тәмләй берләр. Ураза бетүгә инде салатлар гына калган. Чөнки ул теге башында шундай теге ниятләп зурлап керәсең, аннан соң ашыда кими башлый бит. Үзегездә хәтерлисез, берәр атнадан соң, аннан соң теге иртән сәхәргә дә теге әз генә ашадың да, бетте, авыз ачканда, ифтарда да теге әллә ни күп ашап та булмый. Теге организм күнегә инде шуңа. Башында бәйрәм дә, ахырдан бәйрәм уразага итеп. Рәхмәт, рәхмәт Илфак. Альбина ханым, сезнең ифтар өстәлегез нидән гыйбарәт? Илфак әйтеп китте инде, бәлештән. Гомумән безнең стәлдә ит булырга тиеш. Итсез Илфак тора алмый. Аңа боткада ит белән кирәк, ашта ит белән кирәк һәм чәй. Ул үрдәк чәйсез тора алмый торган кеше. Шуңа күрә ит белән чәй. Ит белән чәй бөтен ифтарда да, сәхәрдә дә бар. Гомумән алар китми бездә стәлдә шуңа күрә. Рәхмәт Альбина ханым, рәхмәт Илфак әфәнде. Һәм икегезгә дә сорау ахырдан. Шакырган җиргә бар, куган җирдән китте бит инде безнең татар халкыбыз. Аңлашыла икегезнең дә эшегез ул хәтта кайтып кереп булмый торган эшләр дияр идем мин. Сезнең гаиләгездә Илфак, Альбина ханым, бергә авыз ачу ул еш күренешме, гадәт буларак? Һәм инде Әллә инде сезне аерым каядыр чакыралармы? Шундый вакытлар була бит инде, мәсәлән, дуслар чакыра, аерым ничегрәк үтә сезнең? Яки инде Илфак, Альбина, хәзер фэшн ифтарлар бар име? Мәчетләргә еш чакыралар, әллә сезне каядыр башка театрлар бәлки чакырадыр. Шундый ярак чараларга барасызмы? Шаралар дигәннән, менә иң зур шара бит безнең Казан күләм, Татарстан күләм зур ифтар бар, әйме? Ан спектакль булмаса, анда безне чакыралар, барырга тырышабыз без, әйме? Юк, ифтарларга чакырган җиргә барабыз инде без. Шул эштән гыйбарә инде, эштән буш булса, спектакль булмаса, барабыз. Карагыз Илфак, Альбина, бер артистны икенче артистны кич белән ифтарга чакыру гадәте бармы театрларда? Бар. Бармы? Бар, дусларны бергә чакырып. Була андый хәлләр име? Гомумән, аны барсы бергә җыелып та, алар сөйләшәләр театрда, мәсәлән, зур спектакль булса, мәсәлән, туган тумаша яки табрат, әйдәгез бергә ифтар үткәрәбез дип, вакыты буенча калып, хәстәрләшәләр, барсы бергә һәм авыз ачалар инде барсы бергә. Хәзрәт тә чакырып, Хәзрәт чакырып, ул традиция буенча Тинчурин театрында андый бар. Мәсәлән, Илфак менә студентлары белән дә, ул бит КФУда яшьләр театры, Мизгел яшьләр театрында да катнаша, аның бөтен студентлар да шулай ук ураза тоталар һәм алар анда, мәсәлән, хәзер нинди репетиция фестиваль хәзерләнешә? Яз студ весна инде, яз студенты. Студент язлары, алар туктаталар. Илфак үзе дә әйтә, миңа берәр нәрсә ифтарга заказ бирергә яки пешерергә кирәк. Без барыбыз бергә авыз ачабыз, керәбез дип студентлар белән. Шуңа күрә ул андый бер бар. Бергәме аерым чакырсалар, апайлар, теге фэшн ифтарга, андай берләргә аерымда барабыз. Тик шулай да бер кайда чакырмасалар, эштә булмаса, без тизрәк чабыз ия. Балалар белән бергә, әни-әти белән бергә зур стәлдә, табында дигәндәй бергә авыз ачарга дип. Без сезнең белән хәзер бер уен уйнап алабыз. Кагыйдәсе мондый. Без сезгә тормыш иптәшегез турында бер сорау бирәчәкбез. Сез аңа дөрес иттереп җавап бирергә тырышырга тиеш.
Соңыннан дөрес җавапны янәшә утырган тормыш иптәшегез үзе әйтәчәк. Yok, benim hakta benim hatun bütünüzün de bilen. Min аны. Илфак, синнән башлыйк. Хәләл җефеттең Альбинаның табынында гына була торган ризык. Ул нинди? Аны аштырган ризык. Аның почеркы гына, ул гына әзерли моны. Ул бик тәмле итеп, Итле ризык икәнен беләм. итле ризык, тавык белән бәрәңгене шундый соуслап, пакетка салып, уларны шынтырып пешерә. Аны ашасың да, анда саут та керә, шул пакетына гына да ашытырга инде. Иң тәмле ризык ул пешергәннәрдән минем яратканнарымнан шул. Аннан соң төрлеләр бар, аннан соң салатлар бик матур ясый ул. Мин салатларын яратам. Альбина ханым, бу дөресме? Илфак әфәнде дөрес әйттеме? Аңа күбрәк күренә торгандыр инде. Нәрсәсен ярата ул анда минем табында миңа. Мин яратканы шул, үзе тагын нәрсәләр пешерә торгандыр. Ул гына белә торган, шуңа күрә дөрестер. Дөрестер. Яхшы, шундый җавапка тукталдык. Киләсе сорау сезгә. Илфак әфәнденең иң яраткан ризыгы нәрсә? Үзегез дә беләсез бит инде хәзер. Нәрсә? Бәлеш. Бәлеш. Илфак әфәнде, бу дөрес җавап. Дөрес, мине белгән бөтен кеше дә белә, бәлеш. Искиткеч. Илфакка сорау. Изге Рамазан аенда гына Илфак, гаиләгездә бер-берегезгә бүләкләр бирү гадәте бармы? Белесезме, ул бер-беребезгә дигәннән изге Рамазан аенда түгел инде, булай гадәттә күлмәкләр, нәрсәләр бүләк итәргә тырышабыз инде. Соңгы арада минем нишләптер әле бүген дә сорадым Альбиндан, балаларга бүләк итеп. Мәсәлән, Ураза гаетендә балаларга дип соңгы 2 елларда, әле аны белмидем мин, дөресен әйткән. Мин әле дингә килеп 5 вакыт намаз укый башлаганга да әле күп түгел. Шуңа күрә ул кадәр кагыйдәләрен белмим. Ә хәзер 2 ел, 3 ел элек уйладым да әйтәм, нишләп әле без яңа елларга бүләкләргә күмәбез балаларына? Нигә без Уразада, Корбан бәйрәмендә аларга бүләк итмибез дип, махсус Уразада, аларга да бәйрәм булсын, алар да көтсен дип, ул битен бар тәрбия балачактан килә. Шуңа балаларга бүләк биргәнем хәтердә биргәлим. Менә хатынга аерым бүләк биргәнне хәтерләмим. Үзе әйтер. Кайбер гаиләләр әйтә, без башка гаиләләргә бирә башладык. Динебезне белсеннәр, танысыннар, әле дингә килеп бетмәгән гаиләләргә. Андый гадәтегез юкмы? Башкаларга сөйләү, әйтү, киңәш бирү бәлки. Юк, булай, чөнки киңәш бирер өчен аны тирәнтен белергә кирәк. Теге белмичә генә әйдә дип әйдәкләп булмый. Без аны ялгыш дөрес якка алып китмәм, чөнки Шунлап та бу диния нәзарәте хезмәткәрләре гаиләсе иде, Без әле яшь аның өчен. Субханаллах, булыр. Укып бетергәч кем белә, бәлки ислам университетына укырга керербез дә шуннан соң. Анарысын гына инде Мин нәрсәдән куркам, дөресен әйткән, мин чынлап та куркам. Үзем намаз укырга өйрәнә башлагачтан, анда китаплардан аласың бит инде, укыйсың, төрле китаплар бар, төрлесеннән дип, миңа әйттеләр, Илфак, аңа өчен стазың булырга тиеш. Белгән кеше сине алып кергә тиеш. Син ди әллә кайдан төрле мәгълүматлар укып, син ялгыш юлга кирип китәргә мөмкинсең ди. Һәм инде минем өчен теге яшерен батырын түгел. Әйтәм бит, намаз укый башлаганга бер 4 ел бармы икән инде минем. Теге санап әйтәм түгел, башта инде ул укый башлаганда теге 5 вакыт ук булмый бит инде, башта өйрәнеп. Ләкин соңгы елларда миңа бик күп кенә өйрәнергә туры килде. Мәсәлән, без диния нәзарәте белән Мәүлид бәйрәмен оештырдык. Ел нәтиҗәсен ясадык. Менә шуларны өйрәнгәндә, мәсәлән, Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлламның тормыш юлын өйрәнергә теләдем, чөнки аның туган көнен үткәрергә кирәк бит. Аны үткәрә башлаганда күп кенә кагыйдәләр, моны ярамый икән, аның үзен күрсәтергә ярамый икән, бу хәләл җефтен күрсәтергә ярамый, башка кешеләр. Менә шушындый әйберләрне өйрәнә башлагач, мин аңладым, динне әле ныклап өйрәнергә кирәк, кемгәдер тәкъдим иткәнче. Шуңа күрә мин, әгәр дә берәрсе менә мин 5 вакыт намазымны укыйм, нәрсә дип әйтсә, мин аңа сөйнәм, алхамдулилlah. Әтеге нитеп, әйдә, менә син дөрес эшләмисең дип бер кешегә әйтә алырлык хокукым юк әле минем. Альбина ханым, хәзер киләсе сорау сезгә. Тормыш иптәшегезнең изге Рамазан аенда гына сезгә күрсәтә торган игътибар билгесе бармы? Ул нинди? бар. Аш караш. Чөнки аның арыйсы килә. Ул күп эшли. Юк, ул Илфак бик күп шаба. Без икебез дә бик күп шабабыз. Мин балалар белән күбрәк шапсам, ул эш буенча күп шаба. Теге театрдан, репетициядан, спектакль, аннан соң студентлар, аннан соң шәкертләре бар, аннан соң төрле проектлар, мәүлидләр. Ул бик күп шаба. Ул энергияне бик күп сарыф итә. Шуңа күрә ашыйсы барыбер килә башлый. Беренче атнасын бик каты итеп. Шуңа күрә аш караш дигән нәрсә бик күп итеп беренче атнада
Минем өчен ураза бәйрәме зур санау инде ул дөресен генә әйткәндә. Нәкъ менә шушы теге ошулыкны тыю, әлбәттә ул ахырга таба аңлыйсың, тынычланасың, бу нәрсә әйбәт, ләкин ул кирәк ул, чөнки югыйсә мин тормышта бик Юк, ошол кеше теге начар кеше. Дус кеше, добрый кеше дип әйткән кебек инде югыйсә, но ачыкта була торгандыр инде. Читтән ныграк күренә иде, аш караш белән карагач. Юк, аны студентлар да Альбина апай усал нишләп алай диләр. Мәйтәм, "Аш, мәйтәм шоколадка бирегез, әйтәк. Берәр нәрсә финик бирегез, мәйтәм. Анасын яхшыра, теге бик әйбәт була ул мәйтәм." Альбина ханымның җавабы дөрес булдымы? Ул игътибар билгесе менә шушы идеме? Мин инде дөрестер, читтән ныграк күренә торгандыр. Мин үземнең аш күзләр. Мин ураза вакытында көзгегә карарга җитенсенә. Дөресен әйткән. Башында бигрәк тә инде. Ул миндә генә түгелдер, бәлки башкалардадыр. Чөнки менә энекәшем, теге бер туган энекәшем, энекәшләрем Ришат Тарусовны тота. Ришатның да яни белән кайтып сөйләшәбез дә инде. Авылга кайткан чакларда. Энекәшең Ришатта тота ди. Бик авыр ди, Ришатка тотырга ди. Аш чагында усал ди. Ул безнең нәселдән шуайдыр инде күрәсең. Рәхмәт бик зур. Әфәрин, сез әлеге уенны уңышлы гына үтеп чыктыгыз. Рәхмәт. Без тапшыруыбызның фәлсәфә өлешенә күчәбез. Әлеге фәлсәфә өлешендә аңлашыла инде бераз гына фәлсәфә сатып алырга кирәк булыр. Илфакка якын тема. Альбина ханым, сезгә дәдер дип уйлыйм. Без монда бер мәгънәле сорау әзерләдек. Ул мәгънәле сорауга сездән мәгънәле җавап көтәбез. Беренче Илфак, әйдә синнән башлыйк. Альбина ханым уйлый торсын. Ураза дигән сүз. Менә шушы тирән мәгънәгә ия сүз. Ул синең өчен нәрсә дигәнне аңлата? Беләсезме, элеккеге вакытта, менә бәләкәй чакта, авылда бу укыган, мәктәптә укыганда әниләр ураза тотадыр бит инде, әби тотадыр инде. Безнең беренче бисмилла әйтүдә әбидән килгән. Әбигә кунакка баргачтан ул ниндидер бер уен кебек кабул итәсең аны. Менә әби артыннан ияреп, әбинең намаз укыган карап тору, теге шаярып, нәрсә ничек икән, ул кызык иде. Нәкъ менә шушы кызыксынудан барга килде. Аннан соң тора бара, туктале тотып карыйм әле дигән теләк туа. Хәзерге көндә ул әлбәттә бәләкәй чакта аны аш туру дип уйлый торган идек. Хәзер үсә ул аш туругына түгел, ул үзеңне күп кенә әйберләрдән тыю, миңа калса. Шул теге ямьсез сүзләрдән һәм шунысы ни үзенчәлекле ураза ул бер ай гына, ләкин аның тәэсире ел буена бара. Әйтик, шул бер айда син үзеңне тыясың да, аннан соң ураза беткәчтән дә син үзеңне тыясың. Һәм син ул әйберләрне онытасың. Син теге начар сүздән арынасың, начар гамәлләрдән арына башлыйсың, арынасың, һәм инде теге бигрәк тә теге намаз укый башлагачтан алардан тыйлырга тырышасың. Әлбәттә, юлда, руль артында барганда, берәрсе кисәк кенә кистерсә, теге әшәке сүзләр килеп чыга инде. Аннан соң инде астагфирулла үзең тынычландырасың да, китеп барырга дәвам итәсең тормышыңны, сүздә юк. Ләкин ул ураза миңа калса кешене сынау һәм Аллаһ Тәгаләгә менә бүгенге көндә мин карыйм ул рәхмәт. Чөнки Аллаһ Тәгалә безгә бөтен әйберне дә биргән. Бөтен әйбергә мөмкинлекләр биргән. Бигрәк тә менә ул эш, хезмәт, үй, гаилә, балалар, аның кодрәтеннән башка бер әйбер дә була алмый. Без аңа әйтик, ул бер ай ураза гына миңа калса ул әз күләмле рәхмәт. Ул аның алдында рәхмәт әйтү мөмкинлеге, әлбәттә без аны көндә әйтәбез, намаз укыганда да, әйткәндә, ләкин уразада ул миңа калса аеруча. Шуңа күрә миңа калса ул ураза елдан-ел минем күңелемдә ул башка төсмерләр алыр, байыр, артыр, төрле фәлсәфи яктан да. Нигә килгәндә бүгенге мизгелдә мин Аллаһ Тәгаләгә рәхмәтлемен. Һәм ничек тә әлбәттә теге төрле чаклар була. Шул ураза атканда, мәсәлән, 3нче ел шундый ни булды, башына ахырына кадәр тотам дип ниятләп тота башладым да, теге кибеттән алдык, теге хәләл тавыкмы нәрсәме шуны алып, ялгыш нәрсә булган, аны җитештерүчләре түгел. Теге канлырак булды ул. Мин аны шикләндем дә инде. Шуннан соң теге отравиться авырдым, калды. Һәм ул теге бер көн белән генә бетми бит әле авыру, 2-3 көн буе. Менә шушы калу ул минем өчен ничектер бер газапка әйләнә башлады. Әлбәттә, ураза беткәчтән бит инде без тагын тотарга тырышабыз нине. Шуңа күрә ният авырмыйча айны тотып бетерергә иде. Һәм инде алга таба, мәсәлән, безнең Зөфәр абый Харисов, ул минем авылдашым да театрда, ул уразаны ел дәвамында, Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәллям кебек, дүшәмбе һәм пәнҗешәмбе тота. Менә ул хаҗга барып кайтты. Минем ният, Алла бирсә, кеше хаҗга булса да, гомрәгә булса да барып кайтасым килә. Бу инде ни.
Сезнең сораудан чыгыбрак киттем инде, дөресен уразадан чыгып киттем, ләкин барыбер ул шуңа таба адым ясагам инде. Альбина ханым, хәзер сезнең фикер, ураза ул сезнең өчен нәрсә? Ураза ул үзеңне контрольдә тоту торган ай. Ул айда син фикерләреңне чистартасың. Үзеңнең организмыңны чистартасың. Үз янындагы дөньяңны чистартасың. Ай буе. Именно Илфак әйтмешли, ул ай синең белән тагын 1 ел буе бара. Шул ай дәврендә кеше яңа фикер алырга өйрәнә. Яңа тормыш итәргә өйрәнә. Һәм шул ай ул бит уразада гына түгел. Ул мөселман динендә генә түгел. Ул гомумән бүтән диннәрдә дә бар, бүтән практикаларда да бар. Аны бит табиблар да бераз гына үзеңне тотырга, берәр көн ашамаска кушалар. Ә безгә мөселман динендә гомумән табиблар кушкан күп кенә практикалар бирелә. Ул вакытта, конечно, әлбәттә инде табиб дигән нәрсә шулай кушкан дип ителмәгән. Ул дин буенча гына язылган. Ул хәзер генә син укый барасың да аңлыйсың, чөнки чыннан да бит менә бу сүзләр табиблар кушканча. Һәм менә шуны теге кемдер бит ой авыр. Намаз тота да уразасын барыбер тотмаучылар бар. Безгә авыр, менә ул организмга. Әгәр дә син аны дөрес итеп фикерләп, аңлап уразага керсәң, аның дин ягыннан да нинди яхшылыклары булганын, аның табиблар әйтүенчә күпме яхшылык барлыгын аңлап кеше керсә, минемчә күп кенә проблемалар, авырулар, күп кенә фикерләр, дөнья гомумән чистарыр иде. Һәм шуңа күрә ул ураза дигән нәрсә безнең гаилә эчендә ул бик зур нәрсә. Әйбер ул Алла берсе әйтәм бит менә, кызларыбыз да тота башласа, тулайлап, ул гомумән зур бәхет булыр иде безнең өчен. Шулай итеп, безнең тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Илфак әфәнде, Альбина ханым, бүгенге тапшыруга килгәнегез өчен, катнашканыгыз өчен бик зур рәхмәт сезгә. Әле шушындай матур очрашулар алга таба да насыйп булсын иде дигән теләктә сезнең белән саубуллашабыз. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт Рәхмәт сезгә, рәхмәт. Исегезгә төшерәбез, хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенге тапшыруыбызның кунаклары Хафизовлар гаиләсе иде. Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры актеры, Татарстанны атказанган артисты Илфак Хафизов һәм аның искиткеч хәләл җефете, 3 кыз бала анасы, театр сәнгать эшлеклесе Альбина Хафизова. Хөрмәтле тамашачылар, бүгенге тапшыруда безнең белән бергә булганыгыз өчен бик зур рәхмәт сезгә. Ә без сезнең белән иншаллах киләсе очрашуларга кадәр дип саубуллашабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Сау булыгыз.